Раз, два, три, четыре. Заманча яңа футбол кырында 6-нчы мәктәптән 2-нче Б сыйныф укучыларының физик тәрбия дәресе уза. Мондый мөмкинлек аларга махсус проект буенча бирелде. Узган ел Россия Мәгариф министрлыгы Татарстанны мәктәптә футбол проектын гамәлгә ашыра башлау өчен сынау төбәкләренең берсе буларак кертте. Зәйнең 8 мәктәбе беренчеләрдән булып әлеге проектка кушылды. Хәзер һәр 3-нче физкультура дәресе Зәйнең спорт энергиясе футбол манежында үтәчәк. Вот сегодня первый раз, потому что до этого мы занимались в школе, в зале. А сейчас хорошо, что появился такой манеж, очень удобно и детям нравится. Очень хорошая возможность, потому что дети гораздо раньше начинают изучать спортивную дисциплину, как футбол. И вдобавок открытый урок в школе по футболу. Очень хороший проект, который идет сейчас по России. Футбол дәресләренә укытучылар алдан әзерләнде, онлайн укулар узып, үз белемнәрен арттырдылар. Россия танылган футбол осталары катнашкан футбол дәресләрендә булдылар. Проектка кушылган мәктәп коллективларына төрле формадагы туплар, аларны тутыру өчен сумка, сыбызгы, конус кебек кирәк-яраклары булган җыелма тапшырдылар. Адилә Бурханова, Александр Тимофеев, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.